Исәнмесез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Сабантуй бәйрәменә бер атналап вакыт калып бара. Сабанчылар ярышларда катнаша. Тәмәкене конфетка алыштыру сәламәтлеккә бер адым. Музыка фестивале эшмәкәрләрне һәм нефтчеләрне берләштерде. Азнакай районында сабанчылар ярышы булып узды. Ел сайын уздырыла торган мондый чарада быел районның 16 сабанчысы көч сынашты. Бәйгенең ничек узуы, җир эшкәртүдә кем җиңүе хакында коллегаларыбыз сюжетында. Сабанчылар ярышы районда инде 11-нче елын уздырыла. Быел да ул зур оешканлык белән үтте. Мондый конкурсларны иң алдан бигрәк тә тымытыкта үткәрәдек. Авангард хуҗалыгында. Язгы шәшү башладырганнан көзге культураларны шәпшәнгә төшкән чакларның бөтен техникаларны күрсәтеп, аннан соң урып җыю чорында барлык районны беренче мәртәбә тымытыкта кукуруздан орлык алдык, республиканский семинар үткәрдек. Башка шундый күп әйберләрне бик нык үземнең дәвердә үткәрергә туры килде. Район башлыгы Марсель Шайдуллин авыл хезмәткәрләренә тәбрикләү һәм рәхмәт сүзләрен җиткереп, алдынгыларга, юбилейларга бүләкләр тапшырды. Сабанчылар ярышы ел сайын үтә, аны инде һәр вакыт көтеп алалар. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре әзерләнәләр. Монда инде иң алдынгы безнең механизаторларыбыз, терлекчеләребез үзләренең хуҗалыкларында алдынгы рәтләрдә баралар. Шуңа күрә инде аларга беренчедән бик зур рәхмәт. Механизаторларның эшләрен тәҗрибәле хөкемдарлар бәяләде. Җиңүчеләр 2 категориядә җирне каплатып сөрү һәм өстән сөрү буенча билгеләнде. Бүгенге ярышларда егетләр 500 метр араны сөрүп үтәләр. Ярыш шартлары буенча сөрүнең сыйфаты, тигәнлеге тикшереләчәк һәм җиңүчеләр билгеле булачак. Беренче төрдә беренчелекне Азнакай агрофирмасының Сукаеш бүлекчәсе механизаторы Ленар Сиддиков, икенче төрдә Тукай хуҗалыгыннан Инсаф Мияссәров яулады. Тукай колхозында механизатор булып 82-нче елдан бері эшлим, 40 елдан артык стажым бар. Бу ярышларда инде минем беренче генә катнаштым, бер 10-20 мәртәбә магайн урыннарда алган чаклар булды. Эшләр бара, Аллага шөкер, әйбәт, тырышабыз. Ел сайын көтәбез шу конкурсны. Шундый күңелле уза, ел сайын киләбез, катнашабыз. Сабанчылар өчен табигать кочагында иң матур җырлар яңгырады, спорт ярышлары оештырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөтен дөнья тәмәкедән баш тарту көне кысаларында Әлмәт җәмәгать сәламәтлеге һәм медицина профилактикасы үзәге тәмәкене конфетка алыштыр дип аталган акция уздырды. Тәмәке тартучылары бер генә тәмәкедән булса да баш тартырга әзерме? Ләйсән Галиева сөйләр. У нас сегодня акция. Я в жизни не курил. Очень хорошо. Поделитесь своим опытом, как вы так держитесь, когда вы Просто никогда не курил. Акциянең төп максаты сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм Әлмәт районы яшьләрен тәмәкенең зыяны хакында кисәтү. Быел акция Мактама парк сәүдә үзәгендә узды. Яшьләргә, кешеләргә аңлаткач, алар беләләр дә кем инде тарткан кеше тартуны ташлый, кемдер инде аннары үзенең булган ширләрен давалый башлыйлар. Шуңа күрә без инде тырышабыз, уже как профилактика, то есть вот заранее кешеләр ондыга привыкать итмәсеннәр дип инде шундый профилактический эш алып барабыз. Акция барышында аңлатмалы әңгәмә үткәрделәр һәм тәмәке тартуның сәламәтлеккә никадәр зыян китерү турында уйланырга чакырдылар. Нәфис Әселгәрәев 50 елга якын тәмәке тарттым дип таный. Әле нибары 3 ай элек кенә ташлаган. Җиңеллек белән ул начар гадәттән арыну сөрен безгә дә ачтым. Ничек ташларга булдыгыз? Ничек ташларга? Просто уйлап кыйнаның файдасы юк бит инде. Зарарыннан башка. Вот, нәрсә тартырмын, тартмалы иде. Попробуй. Менә бернинди теге врачларга бармыйча, таблеткалар кулланмыйча гына әйтәм, ташлап карыйм әле. Ну, получилось. Бер конфетка бер тәмәке. Халык акцияны төрлечә кабул итте. Кемдер елмаеп тәмәкеләрен тәм-томга алмаштыра, кайберләре үз сәламәтлекләре турында җитди кайгыртырга теләми. Ләйсән Галиева, Дамир Кырбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Қолабызның Ешлер үзәге мәйданчығында Әлмәт музыка фестивалі узды. Шара Әлмәтнең 70 еллыгы, Татарстан нефте 80 еллыгыны һәм Россия эшмәкәрлек көненә багышлап узды. Сәләтле яшьләрне ошыклау, музыка уен коралларының популярлыгын үстерүгә юнәлгән шара 17дән артык коллективны җыйды. Фестивальне без дә күреп кайттык. Музыка фестиваленә Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск һәм Зәй шәһәрләреннән катнашучылар җыелды. Алар үзләре иҗат иткән музыканы башкарды. Сегодня на нашем фестивале присутствует более 17 участников. Это все музыканты из Юго-Востока Республики Татарстан. Было больше 25 заявок, в общем, очень много желающих. Здесь примерно 200-250 человек. Быел Әлмәт қаласына 70 яшь, ә Татарстанда нефть чыгарыла башлауга 80 ел тула. Кара алтын чыгаручылар төп шөгыльдән тыш музыка барабаннарсыз үз тормышларын күз алдына китерә алмый. Музыка иҗат тормыш буенча алып бара, шат күңелле булырга ярдәм итә, ди катнашучылар. Эштән әзрәк кенә ойларга кирәк. Чөнки гел эшләп кенә булмый. Синең семьяң бар, гаиләң, синең яраткан хобби бар. Минем яраткан хобби ул уйнау, барабаннарда уйнау, музыка ясау. Без үзебезнең бенд белән дип әйтим инде, группа белән уйныйбыз. Бөтенебезгә ошый. Музыканы мин 25 ел буена уйнам инде. Музыка кеше күңеле аша уза, ә күңелләрне дөрес ачу өчен бераз дулкынлану була. Һәм бу бик гадәти, ди катнашучылар. Фестивальдә чыгыш ясаучылар оештыручыларга мондый чара өчен рәхмәтләрен белдерә. Конечно же, это все было сделано для всех нефтяников, которые здесь проживают. Когда мы говорим нефтяники, мы имеем в виду всех. Это и учителя, и полицейские, то есть все, кто занят общим делом. Добывают нефть, кто рядом с этой добычей помогает и делает нашу жизнь лучше. Чыгыш ясаучы коллективлар арасында нефтчеләр дә, эшмәкәрләр дә, үз иҗаты белән бүлешергә теләүчеләр дә бар иде. Һәркем төп шөгыль, билгеле җаваплылык була торып, иҗатка да урын табуның сере дип бер үк әйберне атый. Ул да булса теләк. На самом деле, если есть желание, можно совмещать все. И можно на все найти время. Вот. И поэтому получается. Главное желание. Началось это очень давно, то есть с тех пор, как я взял гитару в руки. Вот. Взял гитару, выучил несколько аккордов, а потом начал сочинять тексты. Вот. Собственно говоря, все как-то само собой. А может, вечером пойдем, и всех друзей мы соберем. Возьмем гитару, будем петь и до утра опять гудеть. Әлмәт музыка фестивалендә катнашучы һәркем кечкенәдән бала вакыттан ук музыкага гашыйк. Сәхнәдә чыгыш ясап, һәр кайсы көч ташып торганны сизә һәм күңеллелек тоя. Безнең матур җырларыбыз, безнең шәһәребезнең яшәүчеләргә ошагандыр дип уйлыйбыз чын күңелдән. Оештыручылар ел сайын эшмәкәрләр көненә багышлап шундый музыкаль фестивальләр уздыруны күркәм гадәткә кертергә ниятли. 1 июньдә Әлмәт движение улиц шәһәр күләм фестивале узачак. Панны футбол, памп батл, брусьяда күнегүләр, калабыз мәктәпләре арасында чирлидинг буенча ярышлар булачак. Гаризалар экраннарыгызда күрсәтелгән электрон адреска кабул ителә. Әлмәт движение улиц шәһәр күләм фестивале Мәгърифәт бульварының спорт мәйданчыгында узачак. Җәй кызу булырга тора. Халыкара балаларны яклау көненә Луч телекомпаниясе Кухня дети балалар кулинар проектын башлап җибәрә. Оригиналь һәм искиткеч тәмле ризыклар әзерләүдә Гвоздиковлар һәм Мурзахановлар гаиләсе көч сынашачак. Аларга тәҗрибәле остазлар Алиса Полевская һәм кейтеринг компаниясенә нигез салучы Павел Красильников ярдәм итәчәк. Катнашучылар белән бүген Ваш лучший вечер программасында шулай ук безнең социаль челтәрләрдә таныша аласыз. Ознакайда спорт уеннары фестивале узды.
Ачылу тантанасында муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, спорт идарәсе начальнигы Рәфис Миңнеханов та катнашып, ел агымында югары күрсәткечләргә ирешкән спортчыларны тәбрикләделәр. Спартакиада бүйük җиңүнең 78 еллыгына багышлап үткәрелде. Шәһәрнең юбилейный стадионына җыелган спорт сөючеләрне район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, алда тагын да зур уңышлар теләде. Төрле югарылыктагы чемпионатларда җиңү яулаган спортчыларга дипломнар, бүләкләр тапшырды. Безнең спортсменнарыбыз, безнең командаларыбыз республика күләмендә һәр вакыт призлы урыннар алалар, беренче урыннар алалар, төрле спартакиадаларда ел дәврендә бик күп спартакиадалар үтә. Шунда без беренче, икенче, өченче урыннар алабыз, Аллага шөкер. Шуның нәтиҗәсе менә без республика күләмендә районнар арасында республикада беренче урында. Монда инде чынлап та үзебезнең җитәкчеләребезнең, үзебезнең тренерларыбызның роле бик зур. Мондый чара Азнакайда инде 11-нче тапкыр үткәрелә. Биредә катнашучылар спортның 10ннан артык төре буенча көч сынаша. Азнакайда спортны яраталар, ирешкән уңышлар да шактый. Занимаюсь борьбой на поясах. Участвовала в первенстве России, заняла 3-е место. В прошлом году заняла 2-е место. В прошлом году получилось попасть на первенство мира. Оно проходило в Казани. Было немало соперников, было тяжело, но стала 2-й. Фестиваль спортивных игр дип атала инде 11-нче мәртәбә оештырыла. Бу Азнакайда инде менә җәй алдыннан зур гына мероприятие. Анда безнең 10ннан артык спорт төрләре була. Илмира Шәрифуллин, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. 25 майдан 27-сенә кадәр Татнефть спорт комплексында спорт акробатикасы буенча Әлмәт шәһәренең ачык беренчелеге узды. Ул балаларны яклау көненә багышлап оештырылды. Ярышлар 200 спортчыны җыйды. Алар Әлмәт, Лениногорск, Бөгелмә, Чистай һәм Яршаллы данын яклады. Әлмәт спортчылары төрле яшь төркемендә һәм күнегүләрдә яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. 10 состав җиңүче була, 6 состав 2нче урында, ә 4се мактаулы 3нче урынны яулый. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Ганудинова сезнең белән сау булашабыз. Сәлими булыгыз.